Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Вассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля сахбиһи әҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәвам итәбез намаз турында. Иншаллаһ. Э, әйттек инде Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу хадисе. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу үлем алдыннан әйтте намаз, намазга, намазга игътибар бирегез дип. Аннары икенче хәдистә килә, Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вәсәлләм шулай ди. Сез нәрсә уйлыйсыз, әгәр дә берәрегезнең ишек төбеннән елга агып, ул кеше анда һәр көнне биш мәртәбә коенса? Су аның тәнендә берәр пычрак калдырамы? Сахабалар ул су аның тәнендә бернинди пычрак калдырмый. Дип әйтте. Шуннан соң Мухаммад саллаллаһу алейһи вәсәлләм, шуның шикелле биш вакыт намаз белән дә Аллаһ Тәгалә гөнаһларны юкка чыгара, диде. Бу хадисне Бухари җыентыгыннан алынган. Ягъни шушы хадис безгә дәлил булып тора. Әгәр дә без биш вакыт намаз укысак, бездән Аллаһ Тәгалә гөнаһларны кичерә. Әгәр дә кеше, мәсәлән, э, пилорамда эшли икән, И пилорамнан анда биш тапкыр су керенә икән. Мәсәлән, анда елга бармы, или душ бармы, или мунча бармы. Өенә чип-чиста булып кайта. Чөнки шушы су пычракны калдырмый. Ул биш тапкыр су керенсә. Ә бу биш тапкыр без намаз укысак, бездән гөнаһлар кичерелә. Менә күп аятларда, күп хадисләрдә килә гөнаһлар кичерелү буенча. Ул бик мөһим. Әгәр дә без инде безне Аллаһ Тәгалә гафу итсә, гөнаһларны кичерсә, кабергә кергәч, Аллаһ Тәгалә безне газапламый дигән сүз. Аллаһ Тәгалә кабергә кергәч безгә матур, рәхәт тормыш бирәчәк кабердә, кыямәт көндә һәм оҗмахта, иншаллаһ. Чөнки безнең кайчандыр булса да шушындый йорттан күчәсе була э, кабергә. Кабердә тоже анда тормыш, анда үзенчәлекле тормыш инде. Анда Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, ләззәт тә бар ди, газап та бар ди. Анда кеше газаплана. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху күргән кабердә ничек газапланалар. Аңар төштә күрсәткәннәр. Анда газаплана инде намаз укымаучы газаплана. Аны газаплыйлар. Андары сүз йөртүче, ягъни гайбәтчене газаплыйлар. Андары Э, кем процент белән акча эшли, ягъни менә ул процентны э, банковская система буламы ул процент, ягъни 1 миллион акча бирә, миллион 200 кайтара куша, мәсәлән, шундый. Аңар кабердә газап була дигән. Чөнки Аллаһ Тәгалә аны бик каты тыйды. Аллаһ Тәгалә дә даже әйтә, шушындый Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кем риба белән шөгыльләнә, бу риба дип атала инде, процент. Аллаһ Тәгалә шушы кешегә игълан итә сугышны ди. Кыямәт көнендә шундый кеше кубарылгач, аңар кылыч бирерләр. Ул аптыра, нәрсәгә миңа кылыч ди. Хәзер Аллаһка каршы сугышырсың ди. Ә ничек син Аллаһка каршы сугыша аласың? Менә кем риба белән шөгыльләнә, Аллаһ Тәгалә шушы кешегә игълан итә сугыш. Ул беркайчан да бу дөньяда да, теге дөньяда бәхетле була алмый. Чөнки бу риба процент халыкка зыян китерә. Нык каты зыян китерә. Зыян китергәнгә күрә Аллаһ Тәгалә аны тыйды. Акчаны әҗәткә бирергә була, но процентсыз. Ә Аллаһ Тәгалә процент үзе бирә. Теге дөньяда инде. Ягъни син, мәсәлән, 100 меңне бирдең, 100 меңне кире кайтарга таләп итәсең икән, сиңа Моның өчен савап була. Яртысы савап була. Мәсәлән, син 100 э, меңне әҗәткә бирдең икән, бер айга. Сиңа көн саен 50 мең, 50 мең сум садака биргән кебек савап языла. Көн саен. Менә аның савабы күп. Аллаһ Тәгалә үзе аны, аның өчен процентлары бирә. Әгәр дә син монда процентны белән э, куймасаң инде. Аллаһ Тәгалә үзе аны компенсировать итә инде иншаллаһ. И менә биш вакыт намаз без укыган саен безнең гөнаһларыбыз кичерелә. Иллә дә мәгәр зур гөнаһлар булмаса, кечкенә гөнаһлар кичерелә. Зур гөнаһларга кирәк тәүбә, Аллаһтан гафу сорау һәм шушы гөнаһка бүтән кайтмыйм дип сүз бирү. Аннан соң гына шушы гөнаһ кичерелә. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шулай дип әйтә, кем дә кем өендә тәһарәт алса, менә без инде тәһарәт алдык өйдә. Соңыннан Аллаһ Тәгаләнең фарызларыннан булган бер фарызны үтәү өчен Аллаһның йортларыннан булган бер мәчеткә барса, Ягъни фарыз намазга менә мәчеткә килсәк. Бер атлаган адымы гөнаһларын гафу итә, ә икенчесе дәрәҗәсен күтәрә. Мәсәлән, бер э, өйдә яшибез икән, тәһарәт алып килдек. Һәр адым саен безгә савап була. И икенче адым ясаган саен гөнаһлар кичерелә. И Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәне күтәрә дигән. Иншалла. Монда килдек, намаз укыдык, кире кайтып, өйгә хәтле җиткәнче үк савап бара. Менә кемнең э, йорты ерагарак, аның савабы күбрәк була. Кем җәяү килә икән инде. Ну, монда машина белән килүчегә дә нәкъ шулай ук, мәсәлән, син бит әле машинага да чыгасың җәяү. Монда да күпмедер җәяү киләсең инде. Аннары бензин күпмедер итәсең, бензин бензинны күпме э, теге син иттең, китте. Анда ничә, анда грамм китәме, литр китәме? Ул садака булып языла. Башка хәдисләрдә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шулай ди. Так, әгәр дә, дә сезнең берәрегез яхшы итеп тәһарәт алса, соңыннан намазга барырга чыкса, ун аягын күтәргән саен Аллаһ Тәгалә аңа бер изгелек яза, ә сул аягын җиргә төшергән саен Аллаһ Тәгалә аның бер гөнаһасын гафу итә. Абу Давыд бу хадисне китерә. Ягъни бу хадис безгә дәлил булып тора, бер адым ясадык, савап, икенче адым ясадык, гөнаһ кичерелә. Әгәр дә мусульман кешесе яхшы итеп тәһарәт алса һәм бер фарыз намазы укыса, Аллаһ Тәгалә бу намаз белән аннан соң киләсе намаз арасында кылган гөнаһларны гафу итә. Менә биш вакыт намаз укучының намаз арасында кешенең гөнаһлары кичерелә. Әгәр дә мусульман кешесе фарыз намаз вакыты кергәч, тәһарәтен җиренә җиткереп алса, намазны Аллаһтан курку хисе белән хәрәкәтләрен яхшы итеп кылып укыса, бу намаз аның элекке вакытта кылган гөнаһлары кичерелүенә сәбәпче булачак. Әгәр дә ул зур гөнаһлардан эшләмәсә, һәм бу гөнаһларның кичерелүе гомер буе булачак. Намаз мусульман җәмгыятен көчәйтә, араларын ярдәм, араларда ярдәмләшү, кардәшлек кебек яхшы мөнәсәбәтләр урнашуга сәбәп була. Сафка төзелеп укыганда күрә намаз ислам динендә бөтен кешенең дә бер дәрәҗәдә икәнен күрсәтә. Карагыз, менә монда сафка басабыз. Монда сафка баса, бае да баса. Хоть, хоть кем булсын, хоть мескен булсын, хоть бик бай булсын анда, хоть президент булсын, хоть кем булсын. Бар бер сафка баса. Бу дәлил булып тора, то, что без Аллаһ каршында бер тигез. Бер кем дә бер нәрсә белән аерылмый. Шуның өчен хаҗда да ир кеше хаҗи киеме ни өчен ул аны кия? Чөнки бөтен кеше бер тигез Аллаһ каршында дигән сүз. Анда потому что бае да килә, мескене дә килә, что мескен теге э, байга кызыкмасын диеп, что бөтен кеше бер дәрәҗәдә булсын диеп, Аллаһ каршына басып, и кыямәт көне бу хәтерләтә инде. Менә без э, шулай итеп мусульман җәмгыятен көчәйтә, бердәмләштерә, татулык арттыра, И без бер-беребез буенча кайгыра башлыйбыз инде. Менә Аллаһ Тәгалә бәрәкәтен бирә иншаллаһ. Субханaka ва бихамдик, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.